Исәнсез укучылар, без күп буыннарны кушарга һәм алырга өйрәндек. Хәзер инде күп буыннарны тапкырлауны өйрәнүгә күчә алабыз. Моның өчен башта бер буынны күп буынга тапкырлауны карап үтик. Мәсәлән, 2х бер буынын 3х минус 2y минус 5 күп буынна тапкырлыйк. Моның өчен аларның тапкыр чыгышын языйк. Тапкырлауның тарату законын кулланып, җәяләрне ачабыз. 2х һәм 3х-ның тапкыр чыгышы 6х квадрат, 2х һәм минус 2y-ның тапкыр чыгышы минус 4xy, 2х һәм минус 5-ның тапкыр чыгышы минус 10х. Күренгәнчә, бер буынның күп буынга тапкыр чыгышы күп буын булды. Чөнки бер буынны бер буынга тапкырлаганда бер буын чыга, ә бер буыннарның суммасы билгеләмә буенча күп буын була. Димәк, бер буын белән күп буынның тапкыр чыгышын һәр вакытта да күп буын рәвешендә күрсәтеп була. Билгеләмә: бер буын һәм күп буынның тапкыр чыгышы дип, бер буынның әлеге күп буынның һәр буыны белән тапкыр чыгышы суммасына тигез булган күп буын атала. Бер буынны күп буынга тапкырлаганда түбәндәге кагыйдәне кулланалар. Бер буынны күп буынга тапкырлау өчен, бу бер буынны күп буынның һәр буынына тапкырларга һәм килеп чыккан тапкыр чыгышларны кушарга кирәк. Бер буынны күп буынга тапкырлауга мисаллар карап үтик. Минус 3 буынын әлеге күп буынның һәр буынына да тапкырлап җәяләрне ачабыз. Минус 3 белән а квадратның тапкыр чыгышы минус 3 а квадрат б була. Минус 3b-ны 6a-га тапкырлагач, минус 18 а b квадрат була. Минус 3b-ны 5b-га тапкырлыйбыз, минус 15 b квадрат була. Әлеге бер буынны күп буынга тапкырлагач, безнең күп буын килеп чыкты. Алдагы мисалны карыйк. 5х бер буынын х минус 4 2 буынына тапкырлап ачабыз җәяне башта. 5х квадрат минус 20х. Ә хәзер минус 2-ны х квадрат плюс 3х 2 буынына тапкырлап ачабыз. Минус 2х квадрат минус 6х. Килеп чыккан күп буында охшаш кушылышларны берләштерик. 5х квадрат һәм минус 2х квадрат, минус 20х һәм минус 6х. Буларны берләштереп язабыз. 5х квадрат минус 2х квадрат 3х квадратка тигез, минус 20х минус 6х минус 26х-ны бирә. Ә хәзер алдагы тигезләмәне чишик. Шулай ук тапкырлауның тарату законын кулланып, башта җәяләрне ачабыз. Килеп чыккан тигезләмәдә охшаш буыннарны берләштерәбез. 6х квадрат белән минус 6х квадратлар бетерешә, чөнки алар капма-каршы саннар. Минус 8х минус 15х минус 23х-ны бирә. Тигез 7-гә. Димәк, тигезләмәнең тамыры минус 23-тән 7. Без тигезләмәне чиштек. Әлеге тигезләмәне чишер өчен башта уртак ваклашыга китерик. Уртак ваклашы 12. Димәк, 12-дән 3 тапкырланган х плюс 4 минус 12-дән 2 тапкырланган х минус 3. Ә хәзер вакламадан котылыр өчен тигезләмәнең ике ягын да 12-гә тапкырлыйк. Уникегә тапкырлаганда 12-ләр кыскарыша. 2-не 12-гә тапкырлагач 24 була. Тапкырлауның тарату законын кулланып, җәяләрне ачабыз.
Ықшаш кушылышларны берләштерәбез. Тигезләмәнең сул ягын гадиләштерәбез. Билгесез кушылышны табыр өчен суммадан билгеле кушылышны алабыз. Һәм тигезләмәнең тамырын табабыз. Тигезләмәнең тамыры 6. Без тигезләмәне шиштек. Тигезләмәләрне шишкәндә, исәпләгәндә һәм башка мәсьәләләр шишкәндә күп буынны берничә күп буынның тапкыр чыгышы белән алыштыру файдалы була. Билгеләмә. Күп буынны 2 яки берничә күп буын тапкыр чыгышы рәвешендә күрсәтү күп буынны тапкырлаучыларга таркату дип атала. 6a квадрат плюс 12ab күп буын карап үтик. Аның һәр буынын тапкырлаучыларның берсе 6a-га тигез булган тапкыр чыгыш рәвешендә күрсәтергә була. Димәк, 6a тапкыр a кушабыз 6a тапкырлыйбыз 2b. Тапкырлауның тарату үзлеген кулланып, уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгарабыз. a плюс 2b. Димәк, без әлеге күп буынны 6a 1 буыны белән a плюс 2b 2 буыны тапкыр чыгыш рәвешендә күрсәтеп, аны тапкырлаучыларга таркаттык. Күп буынны тапкырлаучыларга таркатуның без кулланган ысулы уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгару ысулы дип атала. Уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгару ысулы белән күп буынны тапкырлаучыларга таркатуга мисаллар карап үтик. Башта коэффициентларның бүлешчесен билгелибез. Уртак бүлешчесе 3-кә тигез. Аннары үзгәрешләрнең иң кечкенә дәрәҗәсен җыя тышына чыгарабыз. Ул m квадрат. Димәк, 3m квадратны без җыя тышына чыгарабыз. Җыя эчендә 5m минус 3m минус 4 калды. Без тапкырлаучыларга таркаттык. Әлеге аңлатмада уртак тапкырлаучы булып 3x минус 4y күп буыны тора. Димәк, җыя тышына 3x минус 4y чыга. Җыядә a плюс b 2 буыны кала. Шулай ук әлеге аңлатманы без тапкырлаучыларга таркаттык. Әлеге аңлатмада x минус y һәм y минус x бары тик тамгалары белән генә аерылып торалар. Чөнки алар капма-каршы саннар. Димәк, моның өчен без y минус x аңлатмасында минус 1-не җыя тышына чыгарабыз. Җыя эчендәге тамгалар капма-каршыга үзгәрде. Кушылышларның урыннарын алыштырабыз. Күренгәнчә, уртак тапкырлаучы x минус y-ка тигез. Аны җыя тышына чыгарабыз. Җыя эчендә 3a плюс 1 күп буыны кала. Әлеге тигезләмәне шишер өчен шулай ук тигезләмәнең сул ягын тапкырлаучыларга таркатык. Моның өчен уртак тапкырлаучыны, ягъни 2-тны җыя тышына чыгарабыз. Җыя эчендә 5t плюс 1 күп буыны кала. Кайсы очракта тапкыр чыгыш 0-га тигез? Дөрес, тапкырлаучыларның берәрсе 0-га тигез булса, әлеге тапкыр чыгышта 0-га тигез булачак. Моның өчен беренче тапкырлаучыны 0-га тигез дибез, яки икенче тапкырлаучыны 0-га тигез дибез. Ике тигезләмәне шишәбез. Димәк, тамырлар безнең яки 0-га тигез, яки минус 5-тән 1-га тигез. Әлеге тигезләмәнең тамырлары 0 һәм минус 5-тән 1-га тигез. Шулай итеп, бер буынны күп буынга тапкырларга өйрәндек. Әлеге дәресебез тәмам.